Dünyavi галимнәр фикеренчә, музыка хәтерне яхшырта, фикер йөртү сәләтен арттыра һәм авыртуны баса торган сын-сыр юлларын да активлаштыра. Һәм шуңа өстәп әле ул борчылуны киметергә һәм кәефне яхшыртырга да ярдәм итә. Бүгенге героебыз да үзенең тормышында җыр белән рухлана, җырдан көч ала һәм үзенең тамашачысына җыр аша тынычлык тарата. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Ринас Шихапов безне бүген кунакка дәште. Ринас әфәнде, исәнмесез? Хәерле көн. Ничек хәлләрегез, ничек сезгә быелгы көз? Аллага шөкер, көзләре матур. Ул һәр елның көзе үзенчәлекле. Кай вакытта ул кыры, кай вакытта ул яңгырлы, кай вакытта бик кояшлы. Быел барысы да бар. Димәк, алтын көз кешенең күңеленнән тора. Кешенең күңелендә депрессия булса, аның көзе дә матур түгел. Аллага шөкер, безнең депрессиялар юк, анарга вакытыбыз да юк. Ринас әфәнде, кичкенәдән гади бала булмагансыз ахыры. Чөнки менә авылда туып үскән мишәр малае, миңа калса, я укытучы, я авыл хуҗалыгы хезмәткәре, яисә җырчы буларак хыялланыр иде. Ләкин сез ни өчендер хореография бүлеген сайлагансыз. Кая килеп чыкты бу? Сире нидә моның? Сәбәбе шундадыр дип уйлыйм. Канда бар. Геном дибез инде. Әнкәй ягыннан, менә бит инде тамырда безнең Ислам апа Мәхмүтовалар, Рузия апа Мотыгуллиналар, менә тамыр ягыннан без туганнар. Җырга, моңга, хәтта менә биюгә гашыйклык ул бәләкәй чактан бар. Ул концертлар вакытында җырны көтеп алмый идем. Һәр вакытта бию көтеп ала идем. Нишләп соң бу концертта биюләр күбрәк түгел җырга караганда дип шундый уй фикерләрем бар иде балачакта. Әйтегез, менә җырны да, биюне дә барсын бергә катнаштырабыз да, шундый бер сорауга җавап эзләп карыйбыз. Ринас Шихапов өчен иҗат нәрсә ул? Иҗат күңел белән беренче чиратта, дәвалау дисәк, кешеләр турында кайгырту дисәк, ул инде хәзерге чакта беренче урында тора. Без үзебезнең тапшыруыбызда балачакка кайтырга яратабыз, балачак хатирәләрен яңартабыз. Әйтегез әле, сезнең балачакка да күз салыйк. Әлки районы Әхмәт авылы. Бик матур, урман эчендә диярлек авыл. Безнең өебезнең артыннан ук Ширмешән елгасы ага иде. Табигать искиткеч матур. Менә шушында эшләп, уйнап, 10 бала үстек без, гаиләдә 10 бала. Бер-беребезгә терәк булып, менә миңа 3 яшь ярым булган чакта әтиебезнең инде трагик рәвештә үлеп китте. Аны шундый трагический бер момент бар. Но шулай да әнкәй бик көчле хатын-кыз буларак безне барыбызны да яхшы гына тота белде, үстерде. Менә 10 бала без үстек. Шулай итеп, Аллага шөкер, бөтенебез турыдан-туры әйткәндә кеше булдык. Барыбыз да бик матур яши, җирешеп, бер-беребезне хөрмәтләп яшибез. Эшләп үстек. Балачак безнең эш белән үтте. Ул бәрәңге утау дисеңме, ул лесхоз дип әйтә идек инде элек. Урман хуҗалыгында чистартулар, наратлар утырту дисеңме. Аннан соң кырда чегендер утыртумы, чинек чегендер утаумы, бәрәңге утаумы, кырларда. Әни бөтенебезне дөрес итеп тота белгән, урны җмахта булсын. Аллага шөкер, бик матур булды, балачак начар булмады. Бүгенге көндә бер туганнар исән саулармы? Җыр җыйласызмы? Берәр традициялар бардыр сезнең гаиләгә генә хас булган, сезнең нәселгә генә хас булган. Сөйләп китегез. Иң олы абыем гына инде бакый дөньяга күчте. Иң олы абыем. Калганнарыбыз, Аллага шөкер, барыбыз да исән саулар. Гаилә традицияларыбыз бар. Гаилә традициябез ул безнең менә еш кына җыелышып, хәлләр белешеп, тәмле ризыклар пешереп, гармун баяннарга җырлап, менә шулай иттереп, минем абыйлар, өнекәшләр бөтенесе гармунда уйныйлар, бик матур уйныйлар. Әти матур итеп гармунда уйный булган элек-электән. Бик матур җырлый булган әни дә, каннан канга бара бер эшләтеп булмый. Шулай иттереп, барыбыз да җырга моңга гашыйк, менә шулай җыелышып, матур иттереп, бик еш җыйлабыз дисәк тә ярый. Менә безнең традиция ул төп шымыр чәчәк аткан чак.
Шымыр чәчәге ата башлый икән, атнаның ахырына бөттене без җыелабыз, кайсы кайдан килеп төшә. Бер зур мәшһүр теге Сабантуй була дип әйтик инде. Сабантуй шулай иттереп, менә шулай ул безнең традициягә керде. Берничә еллар шулай бара. Бик әйбәт. Әйдәгез әтәниләрне тулырак тасвирлап китикче һәм алардан алган иң зур сабак нинди булды сезнең өчен? Инде әйтеп киткәнемчә, әти миңа 3 яшь ярым чакта үлеп киткәч, инде ул яктан теге йөзен төсен генә истә тотам мин аның, йөзен төсен. Әни ягыннан сабак дисәң, бик көчле хатын-кыз буларак, ул безгә әйтәләр бит урыслар, ежовые рукавицы. Менә шушылай тота белде ул. Кай вакытта прәнкәсе, кай вакытта чыбыркысы, шулай иттереп тәрбияләде, шулай иттереп үстерде. Сабак андый тегәл әйтерлек, менә безнең әни шундый иде, тегеләй булай. Бик дөрес хатын-кыз иде. Суткасына 3 сәгать кенә җыклый иде ул. Суткасына 3 сәгать. Чөнки бөтен безгә ашарга, пешерергә кирәк, җуырга, җыештырырга, шул ук вакытында эшләргә, акчасын да табырга, менә шуңа күрә безгә сабак инде нәрсә, сабак менә безне менә шулай тотып, яхшы иттереп эшләтә белгәне. Балачакның менә иң сөйнечле бер вакыйгасы истәме сезнең? Менә мин 3нче сыйныфта укыганда яңа өйгә күчтек. Әтидән салып бетермәгән өйне салып бетереп, менә шулай иттереп без шушы яңа өйгә күчтек. Ул минем иштер менә бер зур яктылык булып калды. Ул шундый зур якты агачтан салынган өй иде. Әлдә ул һаман да тора. Без аны сүтмибез, тотынмыбыз аңа. Ул бер төрле истәлек булып тора. Әнкәй-әткәйдән калган. Балачак җырлары. Нинди җырлар тыңлый идегез балачакта? Нишләптер бәләкәй чакта ир-атлар җырлаганны мин бик тыңламый идем. Гел хатын-кызлар. Шушы хатын-кызлар арасында күңелгә кереп калган, менә хәзер дә мин аны бик яратам. Җырлары калды үзе китсә дә, Хәмдүн апа, Тимергалиева, Хәмдүн апаның җыры. Вот. Аннарсын бик яратам Илһам абыйның җырларын. Бәләкәй чактан ук теге репродуктор бар бит әле ишек башында. Ул вакытта телевизорлар юк бит әле. Черно-белый дип әйтәбез инде. Алар мин 6нчы сыйныфта укганда гына барлыкка килде авылда. Шушы радиолардан бәләкәй чактан ишетеп, менә шушы җырларны үсә идек. Бек нык ошый иде Флора Сулейманова. Искиткеч тавыш үзенчәлекле. Менә шушыларны тыңлап, бәләкәй чактан менә шушыга моңга гашыйк булып үстем һәр вакытта. Ислам апаның җырларын бик яратадыр идем. Кырказлар артыннан менә бик матур җыры бар иде. Үтте дә китте яшьлегем. Бик теге спектакльләрдән алынган җырлар. Шушы спектакльләрне 140 чакрым камаларда жар-шар сутка торып, паромга эләгер өчен менә шулай иттереп килеп, Тинчуринда карап кайтып китә идек. Менә шулай җафаланып йөри идек. Менә кызыксынганбыз бек каты менә. Ул минем өчен бер зур вакыйга иде инде менә Тинчурин театрына килеп, ул спектакль. Менә беренче тапкыр мәшһүр тере җырчылар белән танышу, аралашу, күрү исә калганмы андый моментны хәтерләмисез? Мәсәлән, мин хәтерлим андый мизгелләрне, авызны зур ачып, бу бит шул дип. Сезнең андый булмадымы? Бар, андый мизгелләр бар. Зәйнәп белән Зөфәр студентлар әле ул вакытта. Мин алардан, Зөфәрдән мин 1 яшькәме, 2 яшькәме яшәрәк. Минем абый ул вакытта мәдәният йорты мөдире, завклуб дип әйтәбез инде. Булар Зәйнәп белән Зөфәр килеп төштеләр. Ул вакытта мин 9нчы, 10нчы сыйныфта укый идем. Өлгерәлмәп минекәш бар җигерт ач мәдәният йортын ачкычны бирде дә, мин дә аның теге правый рука дип әйтәбез инде. Уң кулы. Шулай иттереп барып, менә шулай иттереп беренче тапкыр Тәрәзәңә ай килер дигән җыр белән алар ул вакытта Зәйнәп һәм инде Зөфәрнең җырларын ул вакытта истә калмаган нишләптер. Күп җырларын яратам, Зөфәрнең бик матур җырлар. Менә шулай иттереп бер якты истәлек булып, менә беренче тапкыр шушында мин якыннан якын алар белән элемтәгә кереп, аннары абый килеп үзебезгә алып кайтып, менә шулай иттереп алар бездә концерттан соң кайтып, кунып, менә шулай иттереп киткәннәр. Элек бит инде теге
Менә килдең дә мен сиңа транспорт кайтта кит, алай юк иде. Бек авыр йөриләр артистлар. Төздән пычрактан, ада ул вакытта асфальты да юк, юлы да юк әле аның. Икенче, менә вакыйга мин әле яшь идем. Өйләнгән чаклар, Хәмдүн апа килде концерт белән. Ул вакытта район мәдәният йортында эшлим мин. Художественный руководитель булып. Менә шушында Хәмдүн апа килгән иде. Хәмдүн апаны кунакка алып, менә беренче тапкыр шәйләр ичеп, мунчалар кирип, менә шулай иттереп истә калган. Хәмдүн апа килгән бер минем өчен прямо бер зур вакыйга иде инде. Менә шулай танышулар китте минем. Йолдызлар белән. Сезнең үзегезнең нәселегездә дә мәшһүр артистларыбыз, актрисаларыбыз бар. Әйеме, әйдәгез аларында искә алыйк әле. Исламия Махмутова, Рузия Мутайгуллиналар, сезнең туганнарыгыз. Менә шушы мәшһүр артистларыбыз сезгә сәхнәгә беренче адымнарны ясаган вакытта хәйр-фатихаларын бирдеме? Әллә инде киресенчә, Ринас, минекәш кирәк түгел, сәхнә авыр ул, артист тормыш түгел дигән сүзләр әйттеләрме, ничегрәк булды? Исламия апа бер кашанда андый сүзләрне әйтми иде. Минем театрга, җырга, моңга гашыйк булганны белгәч, иң беренчедән инде мин аңа ул вакытта әйттем. Исламия апа, мин биюләрне яратам, мин җырлыйсым килми. Җырларны яратам, но биюргә мин биюче буласым килә дигәч, энекәш, бие рәхәтләнеп бию диде. Шулай иттереп, хореографияны бетердем. Анда укыганда Сәлимә апа Фассаховна дигән безнең җыр коллективларын алып җырлатадыр хормейстер инде. Анарга җырдым, вокал дәресләрен алдым. Алабугада шун хәтле ул вакытта көчле укытучылар ие. Шулай иттереп әйбәт укып чыктым. Һәм инде менә Исламия апа ул вакытта әйтте, тавышың бик матур җырла. Җырла диде. Менә шулай китте, җыр белән, бию белән, балаларыма да күчте ул менә. Аныкларым да хәзер рәхәтләнеп бер шатыр бийләр. Җырлап та маташасы менә алысы малаем Ранис Фирдус Темаев та 6 ел группасында биеп, бер шатыр китереп җирде. Менә ул хәзер теге балалар туып, әзрәк ылагайып киткәч, инде хәзер бими. Ну ул моның хобби булып калды, барыбер да менә минем белән концертлар белән чыгабыз дигәндә, монда бөтен җиргә чакырып торалар. Аның бөтенесенә барып та булмый әле, теге вакыт җитми. Шулай иттереп менә Исламия апа дигәннән Ринат Исламия апа Бакыйдын җага күчер алдыннан 1 ел да булмагандыр. Сөйләшеп утырабыз. Килгән матакка, энекәш ди, менә ди сиңа ди бүләк бирәсем ясыйсым килә, йөз төсем итеп сакла әле ди. Исламия апа әйтәм, болай нитмәгез инде, әйтәм, сез бит әле яшь дим. Югыйсә 80 ягына чыккан кеше яшь тә булмыйдан. Шулай да битенә карап, аның үзенең тотышы белән күрәмсең кешенең күңеле сизе. Ул вакытта нәрсә дә бирергә юк. Менә башымнан тотты да, менә шулай иттереп, менә Ринат шушы абадокны башыннан салып алып бирде. Минем төсем итеп сакла дип. Күрәмсең сизгән 1 ел да үтмәде, китеп барды. Күчте теге дөньяга дигез. Шулай кулдан кулга, нәселдән нәселгә тапшырырга дип торам мин аны. Әйдәгез сезнең җырларыгызга әйләнеп кайтыйк. Җырларыгызның кайсы сезне үзегезне ныграк хисләндерә һәм кайсы җырларыгызны җырлаганда күбрәк кураж аласыз үзегез өчен? Элеклектән Ринат яратадыр дебер шатыр биеп җырларга. Салмак кына басып, теге сузып кына җырлап тору минем өчен дә ничектер ул теге күңелсез сымак тоела миңа. Биюче булгангадыр инде. Сәхнәгә чыгып, дебер шатыр биеп җырлагач, менә шулардан кураж алам, бер төрле үзенчәлекле рәхәтлек алам. Һәм инде һәр вакытта менә шундый җырларга мин һәр вакытта йыгынта. Минем менә репертуарны алсаң, бөтенесендә дебер шатыр биеп җырлый торган җырлар дип әйтергә дә була. Әнкәйләр дигән җырдан башка. Менә аны клибы да чыкты аның теге әнкәйләргә дигән җырның. Менә анда инде уйланып җырлый торган җыр. Шын мәгънәсендә йөрәккә үтеп керә торган җыр. Анда инде үзеңнең әнкәеңне искә төшереп, күз алдына китереп менә шуларны, анда хәтта күңелдә ут кабынып, бераз күздән яшьләр дә чыга. Менә шушындай җырансы. Әнкәйләренең көләч
Güneş yüzlerinde Olsutan nurları şoğula Balam bağırım deyip ündeşüve Şişme jırı bulup oğula Önegeylerinin kadrin bilip yaşayıp Önegeylerinin kadri kalmasın Önegeylerge uzun ömür dilip Ok bəxtlər birge otlasın Önegeylerge uzun ömür dilip Ok bəxtlər birge otlasın Riyaz Efendi, Elkide medeniyet ülkesini işletlediniz. Tolu bir rayonun medeniyeti için cevap verdiniz desem de artırı bulmaz. Jır ülkesinde özünüzni sınap kararga tilegen, lakin kıyılık jitmegen birer janr yok mu? Dürüst aytasan Renat, oy fikirler benim barılıkka keldi. Әмма дә ләкин bu әле barılıkka kelgenine bары тик yıl yarım 2 yıl gınadır. Якташым Yoldaş Mesut Yoldaşев televizordan Майданнан җырлый, ул безнең Майдан көне буена әйләнә. Без бүтән каналын караганыбызда юлдыр өчен әйткәндә. Шушы джаз җырын җырлый. Кара әле мәйтәм ничек матур икән бит бу. Элек без аны чит ил артистлары җырлаганлыгына тыңлап, Луи Армстронглар тегеләр җырлыйлар бит әле барлык җырчылар, Америка җырчылары, англичаннар. Ничек матур татар телендә кара әле джаз җырлыйлар. Нишләпсең мин моны элек җырламадым микән дигән уй фикерләр барлыкка килде. Әлдә менә хәзерге көннәремдә менә шулайрак җырлап ничек килеп чыгыр микән, ничек булдыр микән менә шундый теләгем бар, зур теләгем. Bürüleni biri bu fikirler Bürülenip varsa, jeri. Günlerden bir Belki günde- yer şeşkede atır, bürülenip. Günlerden bir günde Rinas Efendi'den Jazz. jazz stilinde jırlarda iştirak mümkünmüz. Biz bekleyip tanışacakmız. Mene qaysı bir rayon jirliklerinde Kazan artistlarına, şəhər artistlarına qaraganda özlərinin tübək artistların xalq kübrək yarata. Rayon tirəsində yürgən artistlarga il küləmində tanınılır üçün ақшадан тыш тагын нәрсә җитеп бетми сезнең фикерегезчә? Монда Ренат күп нәрсә җитешеп бетми. Монда бит әле районда ул әлбәттә үзең андагы халык өчен син бәлки алар өчен менә дигән артист булып күренәсеңдер, дәрәҗәле артист булып күренәсеңдер, әмма дә ләкин ул инде безнең ил күләмендә шушы күзлектән караганда анда бик зур югары белем булырга тиеш. Нәрсәне генә алсаң да. Ул хореография булсынмы, вокал булсынмы. Ансы бер, икенчедән дөрес итеп, матур итеп, заманча да шул ук вакытта халыкка шарлык итеп киенә дә белергә кирәк. Ул стилистика. Шул ук вакытта синең бер төрле үзеңә генә хас булган харизмаң кирәк. Булар барысы да бары тик менә шушы ил күләмендә эшли торган специалистлар гына булдыра ала дип уйлыйм мин аны. Авылда, районда анда андый киңчелекләр юк. Возможностьлар дип әйтик инде. Шуңа күрә мин прямо район күләмендә, районнан чыкты да менә Мәскәү шәһәрендә җырлый, бөтен халык Мәккәдән китте бу артистка карап дип бер дә әйтә алмыйм һәм алай булмыйдыр дип уйлыйм. Чөнки үсәргә кирәк. Үсмичә булмый. Возможность, әлбәттә акчасы да кирәк, акчасыз гына булмый. Хәзер бит халыкка ошар өчен менә бөтен нәрсә дөрләп янырга, әйләнергә, шул ук вакытта сызгырырга тиеш. Аның өчен яхшы аппаратура кирәк, аның өчен яхшы ут кирәк, аның өчен яхшы киемнәр кирәк, аның өчен яхшы сиңа акыл фикер биреп тора торган менә шушындый трек кирәк. Менә шулар булмаса юк булмый. Булмый. Россия күләмендә районнан чыгып үзеңне шулай иттереп күрсәтү мөмкин түгел дип уйлыйм. Бик кызыклы җавап. Рәхмәт бик зур. Һәм
дөрес җавап дип әйтәсем килә. Сез бит әле җырдан тыш тагын башка проектларыгыз да бар. Әйтегез менә шушы проектлар турында да кыскача гына әзрәк сөйләшеп китик. Нәрсәләр белән янып көйеп йөрисез тагын иҗаттарны тыш дип әйтәсем килә. Янып киеп жүрген әйберләр күп инде ул, Ринат. Хәзер балалар үз урынын тапкач, аныкларны карап торам, алар хәзер матур итеп сөйләшергә тотындылар. Алар белән мәшһүр, алар үзенә тартып тора. Хәзер шундый уй фикерләр. Бу аныкка нәрсә бирегә, бу аныкка нәрсә бирегә. Без китеп баргач, бакый дөньяга менә бу безнең дәвәтинеке, менә бу дәвәти иретеп калырды. Моны безгә дәвәти бирде, безне бәхетле шушылай итте. Менә шушындый уй фикерләр барлыкка килә башлады. Беребез дә мәңгелеккә килмәгән, барыбыз да килдек, олыгайдык һәм китеп барабыз кашандыр. Шулай да озаграк яшәргә кирәк барыбызга да. Иҗат буенча инде, иҗатны алсаң инде. Иҗатка бик вакыт күп калмый шул хәзер. Бик вакыт күп калмый. Ну шулай да минем хәзер менә ярдәм итү. Менә шундый уй фикерләр бик көчле. Ятим балаларга менә безнең хәзер 26 декабрьдә бик зур концерт эшлибез. Дербышкада зур мәдәният йортында зур концерт куям, Аллаһ бирсә. Монда инде менә дом-интернат балаларны шушылай җыеп, авыру балалар инде булар. Менә бер көнне әле үткән атнада картлар йортында бер шатыр мощный концерт бирдек. Мәктәптән китте директорлары. Шул бүләкләр белән барып инде, әлбәттә. Һәр вакытта хәлдән килгәнчә Сез бит әле меценатлык эшендә алып барасыз. Меценатлык эшен мине алып барам яшьтән үк. Нинди генә концерт куйсам да өлешен чыгарам мин. Нинди генә эшләр китереп чыгарсам да өлешен чыгарам. Минем бит инде безнең нәселдән нәселгә менә тапшыру башында әйтеп киткәнем дәвалау. Дәвалау ул нәселдән нәселгә күчеп бара. Төрле дәвалау сырхауларын дәвалау, аннан акча кирип тора. Аның 50%-ын, кай вакытта 30% үземә калдырып, 70-80%-ын һәр вакытта картлар йортына, балалар теге авыру балаларга менә шулай җибәреп торам, үземнең көч-куәтне кертеп. Әлбәттә, акча кирип торгач, Аллага шөкер, менә шулай җибәрергә возможность бар. Менә биредә медаль миңа тапшырдылар. Бу меценаты столетия дигән медаль, менә кырыйда тора. Әйе, менә шуның беренчесе. Шушы медальне тапшырдылар. Мин инде бик сөендем, чөнки кешенең ниндидер киеп җанып эшләгән эшенә бер төрле нәтиҗә, бәя бирсәләр, әлбәттә тагы да 2 мәртәбәгә артыграк көч-куәт биреп эшли башлыйсың. Бу медальләр монда булганнары гына, тип йортта инде күбесе грамоталар ниләр. Менә шул чыгарып куйдым әле. Теге мактана димәсеннәр, бары тик горурлык бу минем өчен мактану түгел. Менә Татарстан атказанган мәдәният хезмәткәре медале инде монда. Монда менә меценатство бу университет безнең Российский кооперативный университетныкы менә. Менә Ринат шушы президент кулыннан алган медаль. Бу инде әлбәттә мине канатландырып, рухландыра торган медаль булды бу фидакарь хезмәт өчен. Зак еллар мәдәнияттә генә түгел, күп өлкәдә эшләгәннек инде бу. Аллага шөкер күрәләр һәм инде хөрмәтләп менә шушындый медальләр тапшыралар. Бик тә рәхмәт президентыбызга күрә белгәнгә һәм инде мәдәният министрлыгына бик зур рәхмәт. Менә шулай иттереп медальләр һәм инде эшләрмә бәя бирү. Канатландыра, көч-куәт бирә, рухландыра һәм инде алга барырга тагын көч-куәт бирә. Яшибез шулай матур итеп, тырышабыз. Ринат әфәнде, бераздан киләчәккә дә күз салыйк та, шундый бер кызык кына сорауга җавап эзләп карыйкчы. Җырларга, гомумән сезнең җырларыгызга тагын күпме вакыт кызыксыну булыр дип уйлыйсыз? Без беләбез, хәзер бер 15-20 елдан кабат буын алышыначак. Менә шушы яңа буынга җырлар кирәк булачакмы? Җырлар һәр вакытта кирәк булачак. Әлбәттә инде трансформация дибез, үзгәрешләр була ул, булачак киләчәктә. Әлдә бер 10-15 ел элек шул рэп дигән стильне бер кашанда мин аны җыр дип тә әйтмим, моң дип тә әйтмим мин аны, безгә хас түгел ул. Әмма дә ләкин яшьләр ярата, тыңлый, кабул итеп ала. Демәк, шундый стильләр әлдә киләчәктә бик күп булыр ул. Ну шулай да,
Шулай да, менә без ничек үзебезнең метрларыбыз, ул булсын Илһам абыймы, Әлфия апалармы, анда теге менә аларның бит җырлары безнең күңелдә тора. Ул вакытта чын йөрәктән бөтенде моң дигән сүз, ул бит моң бөтен халыкта да юк бит ул моң дигән нәрсә. Ул менә татар халкында, татар халкының җырында менә шушы моң дигән әйбер бар. Хәзерге яшьләр дә бит тартыла шушы моңга. Югыйсә менә минем дусларымның балалары, үземнең балалар. Ранис улым әйтәм, нәрсә куйдың син? Менә бит бик мотор җырлый ди. Бәдәш бу бит әйтәм, без балачакта тыңлый торган, карале ди тавышы нинди мотор булган бит бу җырчаның ди. Шулай иттереп менә ул барыбер үзенекен тартып ала. Кан тарта. Кан тарта. Янымда кала ул. Әй. Янымда кала һәм вакытлар үткән саен ул әйләнеп кайта. Яхшы әйбер, яхшы стиль, яхшы җырлар алар бер кашанда юкка чыкмаячак. Кайбер вакытта безнең өлкән буын җырчылары телевизордан, вакытлы матбугаттан яшьләр җырлый белми, чүп басы, тегеләй әйтмәсә кирәк, әйтмәсә кирәк дип аклы йөртергә бик яраталар. Сез яшьләргә бераз үзегезнең фикерләрегезне тәнкыйди формада җиткерәсезме, юкмы? Яшьләрне тәнкыйтьләү ул элек-электән бар һәр вакытта. Элек ул әйтик совет чорында шушындай организациялар бар иде, аның аша үтмәде ул җырлар. Хәзер киңчелек бирәләр. Русча әйткәндә возможность бирәләр. Бер уйлаганда ул дөресте. Чөнки бара тора ул чүп дигәне барбер юкка чыга. Онытыла, аны беркем дә искә дә төшермәй. Менә шушы чүпләр арасыннан талантлы җырчыларыбыз барлыкка килә, аларның талантлы җырлары тамырлана һәм кала. Булсын, чүбедә булсын. Чүпсез генә гел менә шушындый матур гына саллы җырлар барлыкка килми. Менә шушы чүптән үсү бара. Иҗатта киңчеллек булырга тиеш. Аның менә кеше җанын тәне белән биреп җырлый, бирелеп җырлый. Күрәм инде, конечно, күрәм. Анда моң да җитеп бетми, тавыш да җитеп бетми. Ну, кеше шушыңа җанын тәне биреп җырлый икән, шушыңа ышана, нитә, кемгәдер бит ышый. Тыңласыннар. Кемгә ошамыйдыр икән, тыңламасын, тыңласын үзенә ошаганны. Менә шулай чәйчелә. Барыбер дә иләге аша үтә барысы да. Вакыт иләге. Менә вакыт иләгәннән соң аның чын мәгънәсендә халыкка кирәге кала. Менә шулай. Дөрес. Сезнең җырларыгызның авторларына килсәк, алар күбесе барысы да дияргә дә буладыр бәлки, сезнең танышларыгыз, дусларыгыз, танылган, популяр авторлар белән эшләү уйлары бармы сезнең фикерләрдә, күңелләрдә? Һәм менә шушы танылган авторларның җырлары тизрәк таралыш ала шикелле түгелме? Тамашачыга дип әйтәсем килә. Монда төрлечә бара. Менә мәсәлән, затлы авторлардан алып җырлаган җырларым, берничә җырым бар. Мин аны прямо менә шулай атты, гөрләде, халык тартып алды дип әйтә алмыйм. Менә шымыр чәчәк атканда дигән җырым, әнкәйләргә дигән җырым, менә күп җырлар анда булар халыкка бик таныш та түгел. Алар минем дуслар, теге үзешчән авторлар дип әйтик. Менә бит халык тартып алды, яратып тыңлыйлар. Концертлар белән чыккачтан да, кая, Ринас, безгә теге җырларны әйдәгез, теге менә бит ул теге, ну менә халыкка ничек эшли бит. Менә ансын да белеп булмый. Ну киләчәктә менә затлы авторлар белән мин эшләргә юлга кирип киттем инде, дөрес әйткәндә, җырларым бик күп хәзер. Вот аларны җиренә җиткереп эшлисе бар. Шымыр чәчәк атканда, язгы матур чакларда, йөрәкләргә дәрт өстәлер, сызылып таңын аратканда. Шымыр чәчәк атканда, хисләр тулып ташканда, ике йөрәк бердәй дибәр, парылап вальс басканда. Сайрар кышлар кайтканда, сөйгән ярын тапканда, иң күңелле ынтылмас чак шымыр чәчәк атканда.
чәчәк атканда, шымырт чәчәк атканда. Менә һәрбер кешедә иҗади торгынлык була, кризис чоры була, иҗат кешеләрдә хас әйбер. Сез ничегрәк чыгасыз андый мизгилләрдән һәм менә шундый торгынлыкка очраган башка кешеләргә дә ниндирәк киңәш бирер идегез? Минем шикелле 3 елга бер үй салырга кирәк. Анда депрессиягә бирерлек вакытың калмый. Аннан соң шушы эшләр белән арып талганнан соң, карале, минем иҗатым бар бит. Иҗатым, яраткан иҗатым бар. Ярар, иҗите бетә аның, диясең дә, менә шушы иҗатка яңадан яңа көч белән кирип китәсең. Депрессиягә бирерлек вакытым юк минем дөресен әйткәндә. Димәк, башкаларга да ни киңәш инде? Башкаларга да шундый киңәш, бүген ял итеп ал да, иртәгә җиң сызганып эшеңне яңадан башла. Барыбер да алга барырга кирәк, килеп чыга башлаган эшләрең. Бүген килеп чыкмаса, иртәгә килеп чыга. Сабыр булырга һәм инде үҗәтле булырга кирәк. Үҗәтле булсаң барысы да була. Күз алдыга китерегез. Солянка концерт, сез җырчы буларак, хореограф буларак, әйтегез әле менә сәхнәдәге күпчелек артистларга бүгенге сәхнәдә нәрсә комачаулый, нәрсә дә проблема концертның яхшы килеп чыкмауның, яисә менә шоу программаның ничектер җитешмәгән яклары була бит инде. Менә проблема нәрсәдә? Эшләп бетермәү, ялкаулык. Ялкаулык аркасында безнең күп проблемалар килеп чыга. Мәсәлән, җырчымы ул, биючеме, ул күреп тора. Менә концерт вакытында менә монда проблема килеп чыга. Мәсәлән, нәрсәдер җиренә җитеп бетмәгән. Тагак булса, канифоль сал, аяк астына, борып ал, алдан ук уйларга кирәк. Яра прокатит. Юк, не прокатит. Сузылды да ятты биегәндә. Менә шушындый нәрсәләр. Мин просто бәләкәй генә пример әйтәм инде, Дэвид. Җырчы буларак белеп тора, мин шушы җырымның плюсын бирдемме дигәндә, минусын бирдемме? Бит минусын җырларга кирәк. Дигәндә плюс китте, авызга туры килми, менә сиңа ялкаулык. Менә эшне җиренә җиткереп бетермәүлек. Кеше ялкау булмаса, җиренә җиткереп эшләсә, һәр вакытта бөтен эшең уң була. Менә шунда эш тора. Ринас әфәнде, һәрбер көчле иратның артында көчле хатын кыстыра дигән гыйбарә дә бар, әйеме? Рухландырып җибәрер өчен, тормыш инерсы белән бармасын өчендә гаилә, хатын булу кирәк дигән сүзләр дә ишеткәләгән бар. Гаиләгез турында да бераз гына сөйләп китегезче, таныштырыгыз гаиләгез белән һәм сез хатыннан уңдыгызмы, әллә хатын миннән уңдымы? Теге татар халкының шундый кызык мәкале бар. Бар иткәндә хатын кыз, юк иткәндә хатын кыз. Бер-беребезне бар иттек, но бер-беребезне юк итәргә Алла сакласын. Нигә шулай дип тегәл әйтәм, чөнки төрле чаклар тормышта була. 30 ничә ел, 33 ел бергә яшибез. Төрле авыр чакларда ул мине аңларга тырышты, мин аны аңларга тырыштым. Менә шушылай бер-береңә терәлеп, бер-береңне аңларга тырышып, ул бер-береңә бәйләнәсең, һәм инде аннары күз карашыннан аңлыйсың. Сүз белән дә әйтеп торырга кирәкми. Ул нәрсә теләгәнен кай вакытта яшьлибез дигәчтән көлеп куя. Шушында аңлап алдыңмы? Әйтәм, аңлап алдым. Чөнки уже озак еллар бергә яшәгән кешенең уже уйларын укып торасың. Шулай иттереп, нәрсә әйтмәкче булам. Хатыннан уңдым, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Бер качанда син дә эшләмисең, син булай әйтмә, тегеләй әйтмә дип тормады ул. Яшәй башлаган чакта ул шундый чаклар булгалады, ул сразу аңлап алды. Это бесполезно. Мишәр егете бар үзенекен эшли, шуңа күрә ул һәр вакытта яра үзең яшаганча эшлә инде ди. Шулай иттереп, Аллага шөкер, алга бара, барысы да әйбәт. Бик яхшы. Бик яхшы. Сез бит әле бергәләшеп җырлыйсыз да, сезнең тормыш иптәшегез үзе дә вокал буенча укытучы һәм җырчы да. Алга таба бергә яздырылган дуэт җырлар булачакмы дип сорыйсыз? Әле менә бу көннәрдә Алла теләсә студия белән сөйләшеп куйдык. Яңа җыр яздырабыз, дуэт җыр. Бек матур җыр Алла теләсә. Ата торган җыр дип уйлыйм, чөнки яздыручы менә музыкантлар әйтәләр. Шәп, бу музыкасы да җыр сүзләре дә әйбәт дип.
Шулай иттереп, Алла теләсә киләчәктә уңышлар булыр дип ышанып торам. Сәхнә кешесенә өйләнергә яисә кияүгә чыгарга теләгән кеше нинди моментларга күз йомарга тиеш, нәрсәләргә әзер булырга тиеш? Бик кызык сорау. Бик кызык сорау. Мәсәлән, ире артист булса, хатыны артист булмасамы? Әйе. Ой, фикерем булай. Хатын-кыз зирәк икән, уйлап эш итә белә икән, ул ират аңа кирәк икән, һәр вакытта аңларга тырышачак, һәм аңлаячак, һәм юлын табачак. Хатын-кыздан торамын да барысы да. Ул әйтсә, менә син кирсен чыгып киттең концертка, мин бер үзем өйдә калдым, бу гел шулай булмый, әйдә аерылышыйк. Менә ансы инде шулай була да, чөнки хатын-кызның түземлеге җитми, хатын-кызның акыл җитми. Ират кешенең, мәсәлән, хатыны артистка икән, гел гастрольләргә чыгып йөри икән, ярата икән ул ират кеше ул хатынын, артисткасын, юлын табырга тиеш, аның белән бергә чыгып китергә, бергә кайтырга. Шул вакытта бергә булачаклар, бәхетле булачаклар. Ул өйдә утырып калып, еш кына хатыны чыгып китеп йөреп, менә шулай ул гаилә булмый. Гаилә булмый һәм алар бергә була алмый. Һич шиксез моңа ышана алмыйм. Шулай дип саныйм. Ярар, бик яхшы. Балалар турында сөйләшәбез хәзер. Балалар иҗатка тартыламы? Тартыла. Иҗатка тартыла, баягы әйтеп киткән имәле, менә улым Фирдус Тәмаевта хореографияны бетереп 6 ел буена бийде. Хәзер дә әле ул, Аллага шөкер, менә концертлар белән җырыйбыз, ул һәр вакытта чыга, бии. Шул ук вакытта намазын да укырга өлгерә, 5 вакыт намазын алып бара, Аллага шөкер. Кызым җырлый, әмма дә ләкин публикага чыгып җырлата алмадык. Юк ди, уялам ди. Менә теге кыюлык җитмәде кызыма, но шулай да бек тавышы матур җырлый. Но анарда актрисалар талын ягы, актриса буларак, конечно, бик сәхнәгә чыккан театрда уйнатырган актриса булса, һич шиксез менә Иманым Камил җыгарый бөтенесен. Шуның хәтле көчле дар бар, талант. Бүгенге көндә яшьләргә кемнәрдән үрнәк алырга, кемнәрне үзләренә кумир итеп куярга, алайсак бик еш кына шундый вакыйгаларга очрыйбыз. Яшьләр үзләренә дөрес кумирлар сайламый. Бу сорау һәр кеше үзенчәлекле аңлый инде моны, Ринат. Кемдер күзенә кумир эзли, кемдер мин үзем кумир дип саный үзен. Әлдә танылмаган булса да. Һәм гомумән кирәкме үзеңә кумир булдыру? Мин ул кумир дигән сүзне элекелектән яратмадым. Менә яраткан җырчым дип әйтергә яратадыр һәр вакытта. Ул шул кумирдер инде. Шулай да яшьләр, хәзерге яшьләр үзләренә кумир булдырырга, кумир эзләргә кирәкми дип уйлыйм. Чөнки һәрбер стиль, җырдамы ул, биюдәме, һәрбер направление дип әйтик инде, ул үзенә бер төрле кызык, үзенә бер төрле бай. Менә һәр кеше кумирларын булдырмыйча үзе шушыңа тартылып, шушыны үзе тырышса булдырырга, менә шул вакытта килеп чыга. Менә минем кумирым бу, значит, мин аныңча булам. Аныңча булырга кирәкми. Син үзеңчә бул. Үзеңчә бул һәм син үзеңне үстереп, үзеңне күрсәтә бел, һәм менә син булырсың. Бәлки, мәсәлән, үзеңә ошаган берәр җырчыдан бер сыйфатын, икенче җырчыдан бер сыйфатын, әйтәләр бит әле, күз белән урлау түгел диярме? Әйе. Андый бер гыйбарә ишеткән бар мин. Аны ул чын мәгънәсендә әйткәндә, нәкъ шулай булырга тиеш тә һәм шулай бара да ул. Менә булай җыябыз. Русча әйткәндә собираем по крупицам. Вот, менә шулай. Шулай булганда, ул менә иң дөресе шулай дип уйлыйм, потому что опыт бит булай гына килмәй. Опыт вакыт үткән сайын, кайдыр нәрсә күргән сайын, нәрсәдер аша үткән сайын, шулай барлыкка килә. Менә шулай җыйсаң, үзеңне менә шушынардан үзеңне китереп чыгарсаң, тулыландырсаң, менә шул вакытта инде. Бүгенге көндә менә үзегезнең иҗатыгызда, шушы җырчы тормышында нәрсә ошый һәм нәрсә ошамый? Нинди моментларга сез түзәсез? Кирәк дип менә. Миңа күп нәрсә ошамый, үземнең эшләгән эшемдә. Кай вакытта җиренә җиткереп бетермәдем сымак тоела. Кай вакытта менә моны эшләргә кирәк, бүген мин эшләп торганы иртәгә калдырдым. Кай вакытта ачуым килә, менә бүген шушы эшне эшләргә иде, менә тегесе мөһимрәк булды, шушыны эшләдем, чөнки мәҗбүр иттеләр аны эшләргә. Менә шушындый вакытта, менә шулай бара.
үземнең теге кайсы якта менә бу ошамый. Ул һәрбер җырчыга да үзенең җырлаганы да, биегәне дә күп чакта теге кырыйда күзлек белән карагач, экраннан карагач, ул нык күренә. Һәрбер кимчелекләр. Менә болай эшләмим, болай итмим, болай шамый, менә шулай. Bir karasam uylatam, bir karasam oynatam, bir karasam yılmaytam, bir karasam jırlatam. Bir karasam biyitem, bir karasam güldürtem, baskan jirden uddirletem, idenlerni silketem. Bir, iki, üç, eyde başlayık ikimiz, sinde minde ulda, eyde birge biyibiz. Bir, iki, üç, eyde başlayık ikimiz, sinde minde ulda, eyde birge biyibiz. Ренас әфәнде, нинди кешеләр сездә соклану уята? Бераз гына психология темасында кузгатыйк әле бүгенге тапшыруда. Мин гомумән сокланам кешенең дөньяга киңчел карашы булса. Мәсәлән, шундый кешеләр бар, ул менә алган үзенең тормышта бер бәләкәй генә шундый рамочка дип әйтәбез инде. Ул шунда казана нәрсәдер эшли гомер үтеп бара. Мин яратам менә бүген бу кеше җырлый. Бүген бу кеше нидер уй фикерләр уята кешенең уен чит кешенең башында. Ни белә уята, чөнки аның харизматикасы бар. Аның дөрес итеп әйтә белү сүзләре бар. Зирәклеге бар. Андый кешеләр дөньяда бик күп. Андый кешеләр белән очрашам, артистлар арасында андый кешеләр тоже бик күп. Менә сез дәвалаучы буларак та нинди кешеләр бар? Адәм баласында без үзебездә белеп бетерә алмаган. Әйе, бу әйтүең дөрес, Ринат. Адәм баласы ул искиткеч зур кешеләргә ия. Әмма дә ләкин моны бик сирәк кешеләр генә күрә белә һәм аңлый белә. Безнең кайбер кешеләр шуны хәтле Аллаһ Тәгалә тарафыннан кайбер кешеләргә шуны хәтле теге психолог таланты салынган. Мәсәлән, ул кеше дөрес итеп вакытында сүзен әйтә белә һәм дөрес сүзне әйтә белә. Шул вакытта бөтенләй төшенкелеккә биргән кешене 5 минут дигәндә канатландырып, тартып чыгара, аякка бастыра. Әнә ул андый кешеләргә сокланам мин. Ул талант, кешенең дары дип әйтик инде. Ансы бер икенчедән биоэнергетика дигән нәрсә бар. Биоэнергетика ул тоже бик сирәк кешеләрдә була, күп кешеләрдә булмый ул. Бар ул гади. Менә синдә, миндә, бөтен кешедә бар биоэнергетика, но аеруча кайбер кешеләрдә ул бер кеше тәнендә 15 кешенең энергетикасы туплана. Менә андый кешеләр элекелектән андый кешеләрдән куркканнар. Чөнки дурной глаз у этого человека дип әйтә булганнар, хәтта аңлап бетермәгәннәр инде. Ул дурной глаз түгел, Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән зур көч. Ул аның белән идарә итә белмәгән. Хәзер менә безнең фән алга бара, иретә, шушы биоэнергетика белән эшләргә дә иретә. Мәсәлән, мин үзем аның белән озак еллар Кытайга да җырып укыдым. Кая гына булмадым, Чит Гарәбстан илләрендә дә анда укытучылар бар, иретә торган, менә шушының белән идарә итә белү. Бик сыкланып карыйм, шундый кешеләр бар безнең. Кешегә акыл биреп кешене байыта. Ул тоже бер зур шундый зур сәләт. Ул ике сүз белән сиңа шуның хәтле күш башыңда уйларны нык итеп уята. Шушы уйлар эшли башлый, кеше яңара башлый, кеше алга китә. Менә шушындый кешеләргә сыкланам. Андый кешеләр бик күп түгел, әмма дә ләкин андый кешеләр дә бар. Алар кешене үтә күрә белә. Ринас Шиһафның яхшы яклары нидән гыйбарәт һәм әгәр сез Ринас Шиһаф булмасагыз, сез менә Ринас Шиһаф белән дус булыр идегезме? Һәм ни өчен? Булыр идем. Чөнки Ринас Шиһаповта табигый Аллаһ Тәгалә тарафыннан салынган күп талантлар бар. Ул җырмаң бию генә түгел. Ул түземлек. Күңелеңдә бик авыр чакта да
елмайып тора белү. Ул зур талант. Һәм бер кайчанда сиңа ярдәм сорап килгән кешегә мин синең ширеңне аңламыйм, сиңа ярдәм итә алмыйм дип әйтмим бер кайчанда, шуның белән дә сакланам, чөнки Аллаһ Тәгалә тарафыннан биргән көч-куәт, акыл-фигылем бар. Һәр вакытта авыру кешеләргә дә, жан, тән авырулар белән килгән кешеләргә дә үземнең көч-куәтемне бирә беләм. Шуның эчендә шушы Ринас Шигав белән дус булыр идем дип уйлыйм. Бу дөньялыкта иң курккан әйберегез нәрсә сезнең? Көн сайын ул менә дөньяга барлыкка килеп тора, ниндидер дөрес күрми торган, дөньяны аңламый торган, дөньяны күрә белми торган, менә шундый шайтан кешеләре дип әйтәм мин, шайтан кешеләре. Алар көн сайын менә дөньяның төрле илләрендә сугыш чыгаралар. Менә шушы сугышлардан куркам, зурга китмәсен дип, чөнки аның зурга китүе бар. Зурга китү ул инде атом сугышы. Коръәндә дә язылган ул. Чөнки үзебез әзме күпме Аллаһка шөкер матур гына яшәдек, әле бит аныклар бар, аларны да яшәтәсе килә. Шуның өчен бик каты борчылам. Сезнең тормыш турында көннәрдән бер көнне фильм төшерелсә, бу фильмның исеме ничек аталар иде микән? Уйлап карагыз. Авыл малайының үсеше, менә шулайрак дип уйлар идем, чөнки теге гади генә авыл малайыннан шулай өтеп, төртеп, көрәшеп, алга бару, үсү, менә авыл малайының үсеше дип әйтер идем мин ул киноның исемен. Көннәрдән бер көнне менә шундый бер мөмкинлек тудырылса, узганда булган вакыйгаларның кайсын үзгәртер идегез? Менә эх дигән бер вакыйга бармы күңелегездә? Күп кешеләргә кай вакытта ярдәм итеп өлгерә алмаган чагым бар. Мине не хватило, русча әйткәндә. Бөтен кешегә җитеп бетмәде. Менә бит төптәнрәк уйласаң, мин бит вакытым җитеп, менә шушыны эшли ала идем дигән шундый уй-фикерләргә, монда уй-фикерләр килә. Менә шушыларны үзгәртер идем. Шушы кешеләргә булышыр инде, тагын бер зур изгелек үзем өчен эшләр идем. Дөньясын ямле, тормышын гамле һәм тапкан малларын бәрәкәтле итәр өчен бүгенге көндә адәм баласына нәрсә җитми? Үзенең тапкан малыннан рәхәт күрә белми хәзер кеше. Шушы тапкан малыннан кеше әзрәк кенә уйланып, рәхәтен күрә белсә, канәгатьлек белдерә белсә, ул кеше бәхетлерәк булыр иде. Каядыр ашыгабыз. Бүген моны эшләдек, ул безгә җитеп бетмәде. Әле иртәгә тагын моны эшлим дип ашыгабыз. Ашыгырга түгел. Нигә ашыгабыз? Кая ашыгабыз? Ник ашыгабыз? Менә шушы сорауларны кеше ешрак үзенә бирә башласа, кеше бераз эшләгән эшенә нәтиҗә чыгарып, шушы эшләгән эшеннән ямь-тәм табып, туктап калып, шатлыгын ямен табыр иде. Чөнки без һаман ашыгабыз, һаман чабабыз, һаман алга, һаман кирәк. Һәм шуның белән кешенең гомере үтеп китә. Нигә кирәк булды икән ул шуны хәтле чабу, шуны хәтле эшләү? Шундый уй-фикер килә гомернең көзендә. Сез бүгенге көндә бәхетлеме һәм бәхет сезнең өчен нәрсә ул? Бәхетле, бик тә бәхетле, Аллаһка шөкер, иншаллаһ. Чөнки бәхет ул менә минем өчен бүгенге көнне бәхет ул. Янымда сау-сәламәт балалар булу, янымда аныклар булу. Тырып иртәннән рәхәтләнеп, җылы су белән җуынып, тәмле ризык ашау. Тырып яраткан эшеңне башкару. Менә ул яктан минем бөтенесе бар, мин шуның белән үземне бик бәхетле дип саныйм, чөнки бүген мин тырып, уянам иртә белән, тәмле итеп ашыйм да эшкә ашыгам, ашкынам, чөнки мине көтәләр. Мин белеп торам алдан ук, мин бүген бу кешегә ярдәм итә алам. Мин менә бу кешене бүген аякка бастыра алам. Чөнки ул информация миңа килде. Ничек килгән аңлап тормыйм. Менә шуңа күрә дә мин бик бәхетле дип саныйм үземне. Хөрмәтле тамашачылар, бездә бүген кунакта Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Ринас
шигаф булды. Ренс әфәнде, бик зур рәхмәт сезгә шундый җылы әңгәмә өчен. Алга таба да безне җылы очрашулар бәйләп торсын. Амин, шулай булсын, Ренат. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, саубуллашабыз сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр барыгызга да җан тынычлыгы теләп калам.